Qadırlı tamaşaçılar, hazır indi biz triatlonga көшебіз. Тиз генә аңлатып китәм триатлонның нәрсә икән. Триатлон безнең ике өлештән торачак. Разминка һәм биатлон. Беренче этапта безнең разминка. Безнең хөрмәтле жюри әгъзалары командаларга сорау бирәчәкләр. Ә инде командалар шул сорауга кызыклы җаваплар уйлап табарга тиеш булачак дип мин өметләнеп куям һәм тамашачылар өметләнеп куялар. Шулай бит инде, әйме? Кызыклы җаваплар булырга тиеш. Соңыннан сәхнәне ике команда калдырып китәчәк. Әгәр дә инде жюри әгъзаларына ошамый икән, аларның җаваплары ошарга тиештер дип уйлыйм мин. Шулай бит инде, әйме? Тырышыгыз, җәмәгать, тырышыгыз. Соңыннан инде без әкрен генә биатлонга күчәбез. Һәрбер команда икешәр яңалык куйганнан соң жюри әгъзалары нәтиҗә ясарга тиеш булачак. Безнең хөрмәтле жюри әгъзалары әзермесез? Әзерме? Кем беренче белә? Фарида Якуповна. Хәерле кич. Хәерле кич. Кадерле командирчиклар, хәерле кич кунаклар. Миндә бер сорау шундый. Әйдәгез әле. Менә урамда яз бит инде, име? Ае? Ләкин анда кар ява. Нигә микән ул? Урамда яз. Ләкин анда кар ява. Нигә микән? Соң Рубин Спартакны җиңде бит. Урамда яз, анда кар ява. Нигә икән? Индер шагыйрь сүзләре. Юк, мин әйтсәм шагыйрь сүзләрен ашаган. Урамда яз, кар ява. Нигә икән? Кем белгән? Урамда яз! Ну, кар ява. Нигә икән? Казан стайл. Урамда яз, ләкин анда кар ява. Нигә микән? Урамда яз, Әбу Илнас. Урамда яз, ләкин анда кар ява. Нигә микән? Кузовной ремонт 8-950 318-35-36. Автослесарь. Урамда яз, ләкин анда кар ява. Нигә микән? Зато икенче кышны яз булачак. Урамда яз, ләкин анда кар ява. Нигә микән? Татар лига финалы Казанда үткәнгән, наконец-то! Рәхмәт. Сезгә рәхмәт сорауыгыз өчен. Без алга таба дәвам итәбез. Кем? О, Илнас Сафиуллин. Мин хәерле кич барыгызга да. Мин традиция буенча үземнең кәгазьне яңадан югалттым. Һәр уенда югалтам мин аларны. Хәтерләмим кайда икән. Ләкин сорауы истә. Һәр вакыт музыкаль сорау бирәләр. Җырны дәвам итегез. Гомерем шулай узармы? Җырны дәвам итегез. Гомерем шулай узармы? Я не понял ничего. Ничего страшного. Гомерем шулай узармы? Гел Салават җырын җырлап. Сорауы шулай эләкте. Нишләтәсең? Гомерем шулай узармы? Мондый тавыш белән яшәп. Гомерем шулай узармы? Татар патига йөреп. Бик актуаль. Бүген четверг. Актуаль? Бүген четверг. Шуңа күрә Синең өчен четверг һаман актуаль. минем өчен Һәрбер четверг синең өчен актуаль. минем өчен һәр көн четверг. Шулаймы? Бәнҗе шәмбә, дөрес. Әмировый.
Дөрес. Алмаз абый. Киттек. Гомерем шулай узармы? Гел гитара белән йыклап. Менә bütün гайбәтләр кайдан чыга бит? КВНщикларда. КВНщик. Әзерме? Киттек. Гомерем шулай узармы? Һәр яз сайын кар явып. Сез жюри әгъзалары билгеләп өлгерәсезме? Чөнки мин хәзер менә өлгермәдем. Озаграк сузарга кирәк бит. Битте бугай. Ну, сузырга иде, жырыңны әйе. Илнас Софиуллин, алкышларыбыз. Рәхмәт, молодцы. Бармы тагын безнең сораулар? Амир Исламов. Рәхмәт, хәерле кич. Хөрмәтле командалар, менә инде вакыт тиз үтеп киткән, бүген инде финал. Һәм минем соравым бар. Минем бер бик күңелемне тырнаган сорау бар. Менә шушы чак гүзәл, чак матур татар КВНына килгән урыс кешеләренә нишләргә микән? Эй, чокынсыннар шунда инде. Чукынып китсеннәр. Тәп-тәти ярар. Тәп-тәти КВН командасы мин сиздем, күрдем, белдем. Татар КВНына килгән урыс кешесенә нишләргә кирәк? Это ладно, я-то еще и играю. Рәхмәт. Кампи үпкәләдеме? Юк, инде компьютершләп андый егетләр түгел бит. Начар егетләр үпкәләми. Чык, все, можно. Уже можно. Җавабы шундый иде. Нәкъ шундый. Менә Амир Исламов, сез үзегез нинди тәкъдим биререгез? Мен соңыннан әйтәм. WhatsApp'та язырсыз. Әйдәгез. Татар КВНына килгән рус кешесенә нишләргә кирәк? Яфаларга! Татар КВНына килгән рус кешесенә нәрсә эшләргә кирәк? Русские, это они сейчас вас обсуждают. Рәхмәт. Татар КВНына килгән урыс кешесенә нишләргә кирәк? Понять и погостить. Менә миннән бер генә сорау бармы андый кешеләр? Бармы? Урыслар. Бармы? Юк, все нормально. Тагын бер тапкыр что ли? Тагын бер тапкыр. Абижат итмәгез инде бик нык итеп. Юк, син башта чыктыгынан соң качтың. Татар КВНына килгән урыс кешеләренә нәрсә эшләргә кирәк? Әкрен генә елмаеп утырга. Кеше сизмәсен өчен. Илдар Фаттахов. Хәерле кич. Хәзер смешно була. Мин сезгә җавап әйтәм, ә сез шул җавапка сорау уйларга тиеш. Окей? Һәм шуннан соң мин аннан качып киттем. После чего я оттуда убежал. Һәм шуннан соң мин качып киттем. Әйе, шулай шул, Роберт. Һәм шуннан соң мин качып киттем. Әйдә. Мишер авылына килдем дә мин. Һәм шуннан соң мин аннан качып киттем. Я извиняюсь, что у меня мишарский говор говорят тут. Ужас. Ну нет, ничего страшного. Молодцы, компи. Матурым, исемең ничек? Юля. Һәм шуннан соң мин аннан качып киттем. Казан стайл. Бер кыз яны свиданиягә бардым. Авыл урыс булып чыкты. Только что попадал. Но һәм шуннан соң мин аннан качып киттем. Рәхмәт.
Арслан. Һәм шуннан соң мин аннан качып киттем. Вот что значит опять вопрос. Сұрау. Менің қызым меңа бірінші болып тәқдим ясады. Һәм шуннан соң мин аннан качып киттем. Мен Украинаның президенті болдым. Һәм шуннан соң мин аннан качып киттем. Рәхмәт. Рахмәт сиңа, Илдар. Үйрәнгәнсең бит, сорау бирергә. Аллага шөкер, без алга таба дәвам итәбез. Шәкүр! Хәерле кичләр, сорауым шундыйрак. Ну-ка. Татар теленә качок сүзе ничек тәрҗемә ителә? Татар телендә качок сүзе ничек тәрҗемә ителә? Качок. Казан стайл. Татар теленә качок сүзе ничек тәрҗемә ителә? Қамыр батыр. Татар Татар туенда Татар туенда качок сүзе. Татар теленә качок сүзе ничек тәрҗемә ителә? Шәкүр. Я еще ничего, да? син вообще нормальный. Пацан. Әлегә. WhatsApp-ша язышыр. Ты все еще пацан, что ли? Я думал, ты мужчина. Айда. Татар теленә качок сүзе ничек тәрҗемә ителә? Кашок бит. Качок бит. Күшек можно еще перевести. Но сен үзең ничек тәрҗемә итәргә? А? Тутырткыч. Чуть әйтмәде ул сүзне. Тутырткыч. Кем әйтте аны? Егет, бас әле, пожалуйста. Бас әле. Бас, зихар, бас әле, бас. Менә, качок. Тутырттылар. Сен кабарткыч түгел, сен кабарган просто. Yok, нормально все, борчылма. Yok, bu artık КВН. Соңынан шыққан сені бар алай деп йөртмәячәкләр, борчылма. Все нормально. Айда. Татар теленә качок сүзе ничек тәрҗемә ителә? Кашок менә бу инде ул җәмәгать. Вот. Yok, мен сені аңладым дияргә тиешсең, бу татар КВН. Рахмәт. Яң булсын, рахмәт, туда-сюда там, так, яра. Булма, юкмы бүтән? Юкмы бүтән безнең җаваплар? Шәкүр. Алкышлар, дуслар. Рәхмәт. Бер команда, кайсы команда сәхнәдән кулис артына әзерләнергә китә икенче конкурска инде. Илдар Фаттахов. Тәп-тәти. Тәп-тәти КВН командасы үшінші бәйгегә әзерләнергә китә. Без инде безнең триатлонның икенче өлешенә күчәбез, дуслар. Ул да булса биатлон. Биатлончылар алга. Казан стайл башлый. Калганнары дәвам итә. Аллаға тапшырып ашап китәм. Зур күкрәкле доярка бозауларны үзе ашата. Мишәр донорлары кан биргәндә су истиләр. Алга таба дәвам итәбез. Татар Тим КВН командасы. Туйларда кечкенә
йөзле кешеләр салатта түгел, жульенда йоклый. Алға таба. Маяк Акопян хатынының күкрәкләрен ләскемәсәскә дип йөртә. Мәяк воен командасы. Брекет киген кешеләр, сезгә бер кинәш бирәсе килә. Яшен яшнәгәндә күпер жаймагыз. Әтәч ДПСник тиз йөгереп йөргән тавыкларны штраф стоянкада тапты. Алға таба давам итәбез. Мәяк воен командасы. Кампик воен командасы Кампик воен командасы Гафуй. Гафуй. Борчылма. Исәнмесез? Сакаллы әби мәчеткә түбәтәй киеп керә. Аха. Әз генә солган тавык әтәшкә үзе бәйләнә. Менә шундый менә безнең яңалыклар. Штрафной круг диләр монда, әйме? Бөтенесенә дә. Юкмы? Юк. Мәяктән тыш. Мәяктән тыш. Барлык командаларда штрафной укый. Киттек. Шамкай кашларында ике сандугач гаиләсе оя корган. Әгәр блондинканың башын киссәләр, ул әле юшка буенча 2 сәгать йөри ала, оказывается. Кампи. Авылда мыеклы доярканы веселый молочник дип йөртәләр. Кайсы команда әзерләнергә, китергә тиеш? Бер штрафной круг, кроме Казан Стайл. Казан Стайл отдыхает. Кроме Казан Стайла штрафной круг. Ягъни Татартим һәм Кампи гайда, әйме? Кампи һәм Татартим. Оқыгыз әйдәгез. Дарвин теориясын дәлилләүче бер факт. Әгәр туйның видеосын кире перемоткада карасаң, маймыллар кешегә әйләнә. Кампи. Шәкүрнең әбисе намаз алдыннан рэп укый. Да. Шәкүр. Кемгә? Кемне озатабыз без әзерләнергә? Татар Тим, рәхмәт. Татартим. Безнең Татартимга күп бирәбез. 0,10 Әйдәгез, әлегә балаларына әйтеп китәм тиз генә. Сәламләү конкурсыннан соң балалар мондыйрак. Татартим белән Мәяк воен командалары 4,7 балл. Казан Стайл воен командасы 4,9 балл. Тәп, Тәти һәм Кампик воен командалары төп түгел 5 балл. Әлегә біз Татартимны 0,4 балл белән әзерләнергә җибәрдек. Алга таба дәвам итәбез. Хәзер инде монысында икешәр яңалык түгел, беришәр яңалык дуслар укыгыз. Сөйләштекме? Беришәр. Китте Казан Стайл. Аллага тапшырдык. Бәләкәй буйлы сыер сарык көтүенә чыга. Ага, Мәяк. Татинком кушаматлы егеткә бик озак барып җитә. Алга таба дәвам итәбез. Кампик воен командасы. Авылда аракыга яшел суган төшсә, аны мохито дип йөртәләр. Менә шундый яңалыклар. Нәрсә әйтер микән безнең хөрмәтле жюри? Әлегә
Ниндидер бәхәс бара. Бөтенесәгә штраф круг. Штраф. Штраф бәрәбез. Салабыз штраф, әйдәгез. Оқығыз штрафын ойларыгызны. Китте, Казан стайл. Штраф түгәрәк. Түгәрәк штраф. Диего исемле ат тузны лайым белән бергә ялый. Мәяк. Ихтибар. Стринги Анатолий. Теләсә кая кысылып йөри. Кампи. Жүләр малай мәчеткә кереп исәннәрмесез дип кычкыра. Менә. Шундый малайлар да бар. Яңадан бәхәс безнең. Нет, юк диләр, юк. Түгәрәк штраф юк диләр. Юк, оннан түгел. Кирәкмәс. Вакытны сузасыз бит. Кампи. Кампи, рәхмәт. Казан стайл белән мәяк арасында батл. Китте Казан стайл. Берешәр яңалык. Кармелита исемле сыер көтүдән ровно 18:15 15-тә кайта. Алга таба мәяк. Әзерләнегез. Таиланд әтәчләре күкәй сала. Таиланд. Әтәчләре күк. Казан стайл 1 балл. Рәхмәт. Казан стайл 1 балл.